Салават күпере белән Антарктидаға сәяхәт. Тиктормас пин. Бу пингвин. Ул үзе кош булса да оча белми. Ғырур альбатрос. Аның канатлары бик зур. Җәелгән хәлдә алар 3,5 метрга җитә. Шаян түлән белән таныш. Түленнең күзләре зур һәм матур. Очлы тешле касаткадан кач. Зур китка утырып, океандайыз. Зәңгәр кит җир йөзендәге иң зур хайван. Әйе, ул балык түгел. Файдалы видеолар кара. Кемнәр анда? Күрүм шанда безнең әлифба өйрәнергә теләүче яңа дусларыбыз. Кызыклы уеннар уйна. Матур шигырьләр ука. Журнал битләреннән тәмле сүзләр эзлә. Тышлыктагы пингвинны буя һәм җанландырып кара.